Яңалыклар чыгарылышын күркәм эшләр эзлән сәхифәсе белән дәвам итәбез. Бүген ул республикабызның Арча районыннан әзерләнде. Сүзебез Ташкишу авылы мәдәният йорты. Аның хезмәткәрләре, сәләтле кешеләре турында булыр. Биредә мәдәни күңел ачу чаралар гына түгел, игелекле эшләр дә оештырыла. Мәдәният йортлары һәм клублар, аларны электән үк мәдәният учаклары дип йөрткәннәр. Бүген без Ташкишу авылында һәм биредәге мәдәният учагын сүндермичә саклаучылар һәм әлеге учак тирәсенә җылынырга җыелучылар турында сөйлибез. Ничек килдегез сез безгә, бармаенча диңгезгә, әлегә улдасыз безгә, ни хөрмәт итегез сезгә. Ташкишүле сынатмыйлар, кайларга барсалар. Арча районының Ташкишу авылында кунакларны әнә шулай зурлап каршы алалар икән. Җырга моңга гашыйк, киң күңелле һәм зыялы кешеләр яши биредә. Ташкишу авылы татар халкының бийек шәхесләре Шәһабетдин Мәрҗани, Мәхмүд Галәү исемнәре белән бәйле. Бай тарихка нигезләнгән җирлекнең бүгенгесе дә данлы. Кичкенә яшьтән үк балаларыбызны шушы рухта тәрбиялибез, милли рухта. Үзебезнең бийек шушы галимебез Шәһабетдин Мәрҗани, икенче бийек шәхесебез Мәхмүд Галәү рухында аларга инде тәрбия сәгатьләре, ачык чаралар, конференциялар. Бийек галимебезнең якташлары буларак яшь буынны да милли рухта, гыйлемле, тәрбияле итеп үстерергә телибез. Мәгърифәтчелек традицияләренең дәвам итүендә мәктәпнең роле зур. Мәктәбебез данлы Казан артында урнашкан. Димәк, Казан, Арча гомумән күренекле шәхесләр биргән я. Шуларның менән безнең Ташкишуның шундый шәхесләрдән Шәһабетдин Мәрҗани, Мәхмүд Галәү чыгу белән biz бик горурланабыз. Мәгариф системасында бүгенге көндә иң төп рольне укудан тышта дип әйтергә кирәк, тәрбия чаралары бик зур урын алып тора. Biz шушы тәрбия эшен балалар бакчалары белән, мәдәният йортлары, китапханәләр белән берлектә план нигезендә алып барабыз. Безнең укучыларыбыз шушы авыл мәдәният йортында үткән, китапханәдә үткән чараларда актив катнашалар. Мәктәптән соң балалар мәдәният йортына түгәрәкләргә килә. Биредә Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы игълан иткән мәхәллә проекты нигезендә Тат Арча бизәкләр проекты эшли башлаган. Әбиләребездән, әниләребездән килгән шигү үрнәкләрен онытылмасын өчен балаларга менә шушы үзебезнең белгән шәүләребезне, үзебезнең кул эшләребезне тапшырасыбыз килә. Алда көннәрдә дә матурлыкны күрә белсеннәр иде, матурлыкны күрә белгәч аны тудыра белсеннәр иде. Чөнки безнең матурлык кына дөньяны коткара ала. Безнең өйдә әбинең матур кулъяулыклары бар, җигелгән. Өлкән апалары һәр вакыт ярдәмгә килергә әзер. Авыл кешесенең тормышы никадәр генә мәшәкатьле булмасын, ул аралашу, җырлау, бию, кул эшләре белән шөгыльләнү өчен вакыт таба. Безнең мәдәният йортыбызда Өммә Гөлсем халык фольклор коллективы эшләп килә. Biz алар белән бик күп җирләрдә менә дипломнарга ия булдык, лауреатлар булдык, беренче дәрәҗә лауреатлар булдык. Һәр вакытта беренче урыннарны алып барабыз. 2 ел рәттән инде менә Сөлгеле капка фестивале бара. Беренче елны 44 коллектив килгән булса, былтыр инде 84 коллектив килде. Хәзер инде тагын да киләбез дип торалар. Җырлы, моңлы, оста куллы кешеләр яши Ташкишу авылында дисәк, бик үк төгәл булмас. Чөнки бу төбәк халкы әле игелекле эшләре белән дә танылган. Катлаулы вазгыятькә битараф кала алмаган Гөлфия Мәхсүмова һәм Тәнзилә Вәлиеваның кыю ниятеннән башланып киткән гамәл хәзер киң кылачлы гуманитар юнәлешкә әйләнгән. Гуманитар ярдәм җыюны без иң беренче көннәрдән башладык, җибәрдек дисәк тә ялган булмас. Чөнки баштарак җыя башлагачыннан инде авырлык килеп чыкты, кешедә барып җитә микән, юк микән дигән әйберләр барлыкка килде. Шуннары соң инде без үзебез илтеп тапшырабыз. Әйдәгез, эшлик, апалар, әбиләр, әйдәгез әле дигәч, алар инде bir siz киләләр инде, алар нәрсә эшләсәк тә без булган бөтен эшне алар белән бергә эшлибез. Менә чын йөрәктән, чын күңелдән эшлиләр бу апайлар да. Инде үзебездә кайда ярдәм кирәк? Беренче без тотынабыз. Шуңа күрә без инде аны сорыйм да
Аллаһы Тәгалә менә ярдәм итеп яшәргә язсын. Кемгә кирәк, кем булса да. Чөнки бердәмлек тә көч. Әгәр дә без бердәм булабыз икән, бергә эшлибез икән, яшәүгә дә оңай. Бердәмлек тә көч, җиңү дә тизрәк киләчәк. Бу сухой душ дигәнең менә монга берничә тамчы су тамызалар. Безнең батырларыбыз, сугышчыларыбыз шул пенага әйләнгәнче менә шулай иттереп уалар аны. Ул бик яхшы көбекләнә. Көбекләнгәч бөтен җирләрен уып җуыналар да, әйбәтләп менә шушы тастымал белән, ул кичкенә генә инде шулай да кырыр өчен әйбәтләп сөртенәләр. Менә ул алар өчен бик әйбәт. Гөлфия ханым гармунда уйнаганда эш тагын да тизрәк бара кебек тоела. Җыен җырлап носки бәйләдек. Окопный свечалар ясадык бик күп итеп. Менә бу сухой душны ясадык. Булдыра алганча ризыкмы, киемме, акчалатамы ярдәм иттек. Безнең җыелган әйберләребез ул егетләргә барып җитә дигән ышанычыбыз зур, шуңа күрә тырышып эшләдек. Чөнки бу кызлар ул әйберләрне үзләре алып барып тапшырды. Рәхмәт сүзләрен ишетәбез. Мин чыпчык пешереп җибәрдем. Госпитальдә җегетләр мактый ашадылар. Алар макта башладылар, мин җылап утырдым. Аллага шөкер. Авыл ризыкларыннан авыз иттеләр дип. Миңа бик шатлыклы, куанычлы булды аларның шулай макта башаулары. Безнең тырышлыгыбыз бушка китмәде. Игелек кылырга теләгән кешеләргә җае чыгып кына тора. Менә инде Сыбудага җегетләргә җыйгаштан Оренбург килеп чыкты бит инде мондай күрәшәк бит инде. Шул хәзер Оренбургка җыя башладык. Без бер тапкыр алып барып тапшырдык инде. Ике машинага атландык та, төядек та шыңгырдатып, илтеп кайттык. Бик матур итеп каршы алдылар, бик яратып безне кунак та иттеләр әлимә, бүләкләр дә биреп җибәрделәр. Шулай итеп ярдәм итә алганыбыз өчен бик сөенәбез. Ярдәмләшеп яшәргә насип булсын. Без кадерен белмибез, барлыкта яшәп, менә юклыкның бу просто Аллаһы Тәгаләнең сынавы. Кулыбыздан килгәнчә, көчебездән килгәнчә игелекләр, изгелекләр эшләп яшәсәк иде. Һәр вакытта да менә ул тормышны алга җибәрә торган иде. Һәр кемдә шулай булса иде. Без башкалардан үрнәк алып эшләсәк, бездән дә үрнәк алып безгә дә иярсеннәр ярдәм җыю. Башкалар бездән үрнәк алып, бергә булып, бердәм булып, ярдәмләшеп яшәргә насип булсын. Ташкишу авылы мәдәният йортында тормышның һәр мизгелен әнә шулай файдалы итеп үткәргә тырышалар. Сәнгатькә, иҗатка мәхәббәт тәрбияләүчеләргә, игелекле эшләрне башлаучы һәм бу эшләрне дәвам итүчеләргә уңышлар телибез. Ания Гыйбадуллина, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары.